يا جماعة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Бик шатмында сезнең белән очрашырга, күрешергә. Бик шундый көтелмәгән очрашу диярлек. Кичә Абдурахман хәзрәткә шалтыраткан идем, әйтәм, шаллыга барам. Эшләр буенча син янына да кирип чыгам шәйгә әйтәм. Ел миңа шалтыратты да, шул бер 5 минуттан соң все кил, вагаз була киясе. Аннары мен әйтәм, бүген иртә белән тордым да, бераз теге хәлем дә юк, тамагым да кычытып тора. Әйтәм, барып булмый ахыры. Иртә белән шалтыратам Абдурахман хәзрәткә, әйтәм, килә алмыйм ахыры, әйтәм, хәлем ничектер уңайсызланып торам. Юк, кил, халык көтә, кеше җыела, килмәсәм бер дә булмый. Инде шулай менә Аллаһ Тәала туры китерде. Хәлем дә җиңеләйде, әлхәмдүлилләh. Килеп тә җиттем, менә сез дә җыелдыгыз, машалла, әлхәмдүлилләh. Ну, бик дөрестән дә, бик менә яхшы бу шундый тәртип, менә төрле хәзрәтләрне чакырып, төрле хәзрәтләрне сөйләтеп, теге аларның вәгазьләрен тыңлап, бу инде бик файдалы, бик уңайлы нәрсә. Хәтта минем шундый тәҗрибә бар. Мин шулай мәҗлескә мине чакыралар да, мәсәлән, бер мәҗлескә чакыралар бер тапкыр, икенче тапкыр шул гаилә мәҗлескә чакыра, өченче тапкыр шул гаилә мәҗлескә чакыра. Әйтәләр инде, менә без сезгә уңайлаштык, безгә җайлы сез килгәч, инде сез безгә ошыйсыз. Мин сөйлим вәгазьне, теге карыйм, әллә ни нәтиҗәсе юк, җавап теге шул кешеләрдән. Мәчеттә күренмиләр, җомгаларда күренмиләр, шул силәр инде таный башлыйм бит инде мәҗлескә килгәч, утыралар бит мәчеттә. Һаман әйтәм, килегез мәчеткә, намаз укыйбыз, җомгалар үткәрәбез. Килмиләр була һаман. Аннары шулай 4нче тапкыр килгәч инде муларга әйтеп карыйм, бүтән хәятны чакырып карагыз әле. Әйтәм, мин сезгә килдем инде, сөйләдем инде, әйтәм, бәлки бүтән бер хәзрәт килсә сөйләсә, ул яхшырак булырдыр. Сезгә теге аның сүзле бәлки яхшырак үтер, аны яхшырак тыңларсыз. Бер шулай хәзрәт сөйләгәне бар. Безнең инде укытучы Абдурахман хәзрәт ул сөйләгән әйберне хәтерлим икән, юк микән? Ул шулай сөйләгән бар ди. Мин яшь булганда ди, хәзрәт булганда, шулай ди, миңа шәһәргә килгәч, килеп урнашкач, бер шулай гаилә, инде атаклы шәһәрдә бер гаилә, башлык инде мәҗлескә чакыра башлады ди. Һаман мине чакыра иде ди. Һаман чакыра. Шулай 8 ел йөрдем ди аларга. Бөтен мәҗлесләргә, Корбан мәҗлесенә, Коръән мәҗлесенә, Рамазан ифтарларына һаман мине чакыралар иде. 8 ел йөрдем ди. Аннары бер заман ди, бу шул хуҗаларны, инде шул кешесен күрше районга чакырганнар икән, туганнар, бер мәҗлескә, шулай. Бу барган да икән, шул мәҗлескә катнашкан да, кайткан да икән, бу хәзрәткә әйтә, бу хәзрәткә әйтә инде, кайсы аңар 8 ел йөрде. Син миңа нишләп әйтмәдең, мусульман кеше 5 тапкыр көненә намаз укырга тиеш икәнлеген ди. Шундый теге сорау бирде. Бу хәзрәт аптырап калды. Мен син 8 ел нәрсәсен сөйләп тордым алайса ди. Шул кайберне сөйләдем, 8 ел теге намаз укырга кирәк, Аллаһка ышанырга кирәк. Менә үзенең шәһәрнең хәзрәтен сүзе кермәгән күрәмсең. Күрше районга барып, бүтән хәзрәтне ишеткән дә, шунда башына кергән икән. Шуңа күрә менә шундый дәресләр, шундый менә вакыйгалар, очрашулар булса бик яхшы инде. Бик файдалы халыкка да инде, хәзрәтләргә дә бераз тәҗрибә бар. Аннары инде монда Абдурахман хәзрәт белән сөйләшеп утырганда бер кеше шалтыратып әйтте. Элгермин ди, килергә дәрескә бер прямой эфир ясап булмас микән ди. Әйе, безнең дә ул сорау туган иде. Миңа да яшьләр шул сорау белән килгәннәр үз заманында бер 3 ел элек әйттеләр. Хәзрәт, әйдә, менә шулай эшлик әле. Хәзер теге техника бар, заманасы шундый, туры эфир ясыйк әле дәресләрне. Мин башта каршы булдым, әйтәм, юк, туры эфир ясамыйбыз. Аннары әйтәм, бөтенләй ялкауланып бетәсез. Мәчеткә дә килмисез, дәрескә дә килмисез. Менә мин кабызам да прямой эфирны, идә рәхәтләнеп диванга ятып карап утырам. Дип үзегезгә әйтәсез дә, аннары кабызмыйсыз да, карамыйсыз да. Аннары инде шулай сөйләшә, үгетли, менә 1 ел элек, 3 ел элек килгәннәр иде, 1 ел элек менә шундый телефонга яздыра башладым инде. Ярармы әйтәм, яздырам инде. Ну, прямой эфир булмыймы әйтәм, аннары бераз сыңа калып, 1 атна сыңа калып, 2 атна сыңа калып, әйтәм, аннары чыгарам. Сезгә әйтәм, интернетка теләгән кеше карарсыз аннары шуны, кабатлауны инде. Менә ул мәсьәләне шулайрак шиштек. Менә язуны алып барабыз. Аннары теләгән кеше анда вакыты булгач
Kimdir tege кабатланасы килсә, кабатлап карасы килсә, инде аннан мөмкинчелеге бар карарга. Менә ул әйберен дә эшләп була. Булай теге файдалы әйбер. Менә кем килә алмаган кешеләргә, әлбәттә инде килгән кешегә файдасы күбрәк. Язуны караганда барбер кеше аның хәтле карап бетерми бетенсен. Нәрсәдер теге күрмичә кала, нәрсәдер сизмичә кала, ул камера инде. Менә булай килеп, катнашып, очрашып инде әлбәттә аның файдасы бүтәнчәрәк инде. Җәмәгать инде берничә шулай сүз безнең Аллаһ Тәала әлхәмдүлилләh безгә менә динебезне бирде, ислам динен бирде. Менә сез аны монда киләсез, өйрәнәсез, шул гыйлемне туплыйсыз. Һәм инде менә Аллаһ Тәала безгә бирде Коръән китабын. Коръән китабын бирде һәм Коръән китабын гына түгел, шуны белән бергә безгә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи җибәрде. Менә Пәйгамбәр безгә килде, шул Коръәндә булган нәрсәләрне үз тормышы белән, үз тәҗрибәсе белән безгә күрсәтеп куйды. Ничек кулланырга Коръән белән, ничек аятлар белән кулланырга, ничек аны шулай тормышка кертергә ул аятларны безгә шул Пәйгамбәрбез бөтенсенә аңлатып куйды. Һәм аның турында бик кызык Айша анабыз, Пәйгамбәрнең хатыны әйтә иде, инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям вафат булгач, аның янына киләләр иде кешеләр Айша янына. Пәйгамбәрбез вафат булды, Айша янына хатынына янына кешеләр киләләр иде. Һәм сорыйлар иде, ей Айша, безгә сөйләп бир әле, нинди булды Пәйгамбәр? Безгә бик кызык. Кемдер бит күрмичә калды, кемдер бик әз күргән, исламны кабул иткән дә, берничә вакыттан соң, кыска вакыттан Пәйгамбәрбез вафат булды мәсәлән. Шундый кешеләр күп булды. Һәм Айша анабыз һәр вакытта шулай киләләр иде. Әйтәләр, ей безгә сөйләп бир әле, нинди ул булды, безгә кызык бит. Һәм Айша анабызның җавабы кыска иде. Нәрсә дип әйтә иде? Кәнә хулкухул Коръән. Аның хылкы, аның шул әдәбе Коръән иде ди. Аның Пәйгамбәр турында беләсегез килсә, Коръәнне ачыгыз да карагыз. Менә анда нәрсә табасыз, нәрсә укыйсыз. Шул кешенең сыйфаты турында, нинди мөмин кеше булырга тиеш, нинди ул теге үзен тормышта тотырга тиеш, бөтенсе Пәйгамбәрдә булды ди. Шул Пәйгамбәр үз тормышы белән күрсәтте. Һәм инде җәмәгать, менә без аның тормышын өйрәнеп, менә ул Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллямның мисалын һәр вакытта күз алдыбызда тотырга тиеш. Чөнки бүгенге көндә менә тормышыбызга карасак, әле аның хәтле түгел. Мәсәлән, без бер шундый атаклы кешене алсак, шул татар халык арасында булсын, бер җырчы булсын, бер артист булсын, инде шулай сорап куйсаң, шул бер атаклы кеше турында инде кайбер әбиләр бөтенсен сөйләп куялар, бөтен тормышын. Кашан туды, кая туды, ничә тапкыр өйләнде, кем баласы, ничек хасны белән аерылышты, нәрсә ашый, нәрсә кая яши, бөтенсен беләләр. Шул бер артист турында. Менә җәмәгать, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям турында аның хәтле белмибез. Һәм бер вакыт Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям шулай сөйләнә дип, бер вакыт ди Пәйгамбәр белән бергә Гумар утыра иде. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям Гумарны кулдан алды да, һәм әйтте, һәм теге Гумар рухланып, Пәйгамбәр аның кулыннан алгач, теге дуслыкны күрсәтеп, ей Пәйгамбәр ди, син миңа ди күңелемә иң якын булган кеше ди. Минем үземнән башка ди. Башта мин үземне яратам, аннары сине яратам диде Гумар радиллаһу анһу. Шунда Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям нәрсә ди? Юк ди, ей Гумар, алай гына түгел ди. Аллаһ Тәала белән ант итәм ди, син ди мине чын мәгънәдә яратмыйсың, мине үзеңә караганда күбрәк яратканча кадәр. Шулай диде Гумарга. Һәм Гумар әйтте, ey Peygamber bilmedim, anlamadım idi şunu. فَاِنَّهُ الْاَنْ dedi. Mine hazır, min şu neseni hisitem. Min baştan bilmedim, seni kübrek yaratırga gerek, üzüme qaraganda da. Mine hazır di, min ul nesege eriştim. Allah Teala bilen ant item, hazır di sin, mina üzüme qaraganda da,
ming'a yaqinroq, men seni tanda ko'proq yaratam deydi. Ham shunda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam nasa deydi? Al-an ya Umar. Mana hozir maqsadga erishding Umar. Mana hozir so'zing durust bo'ldi. Payg'ambarimizni mana jamoat shunday yaqin ko'rga kerak. Biz o'zimizning turmushimizni onun misoli bilan olib borishga tegish. Mana bizning shuni xatli payg'ambarimizga tegi hislarimiz shunday zo'r bo'lirga tegish, har bir voqeani biz endi shu payg'ambar bilan baylab turishga tegish. Masalan, biz bilamiz, payg'ambar sollallohu alayhi vasallam 25 yoshda uylandi. Kimdir uylana 23 yoshda. Ham o'zina ayta, "Ey qorali, payg'ambarimiz oldidan 2 yilga oldin uylandimi ekan?" Kimdir uylana 25 yoshda. O'zina aytirga tegish, "Ey qorali, payg'ambarimiz yilında, uylangan yilında men de uylandim ekan. To'g'ri keldi, qorali nishik yaxshi bo'ldi ekan" deb. Kimdir uylana 26-27 yoshda. Endi o'zina ayta, "Ey to'xtali, sen qola boshladim bit. Payg'ambar bit 25 yoshda uylangan" dedi endi. Mana bizning shunday shog'ishtiruv bo'larga tegish jamoat. Biz ko'pincha kim bilan shog'ishtiramiz? Ja bir tug'animiz bilan, ja anda animiz bilan, mana ati falan yilda, falan yoshda uylangan edi, men falan yoshda uylandim, mana benim abim falan yoshda uylangan edi, men falan yoshda uylandim deb bizning mana ko'pincha fikrlar shuaygina. O'zi bizning mana yaqin bo'lgan tirada tug'anlarni biz endi ishda tutamiz. Ular qachon uylandi, biz ularga nechik to'g'ri keldikmi, yo'qmi? Mana payg'ambarimizni hali Alloh esga tushirmaymiz. Anda 40 yoshda masalan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam nabiy bo'ldi, payg'ambar bo'ldi. Ham biz 40 yosh to'lg'ach o'zimizga to'xtali, menda bit 40 yosh to'ldi hozir. Amin Qur'onga qarata ningdi darajada? Men hali Qur'onni o'qirga o'rgandimmi, o'rganmadimmi? O'rgandim, bik yaxshi ekan. To'xtali, men mana 40 yosh men bo'lg'ach, men Qur'ondan ko'pmi bilam, yotdan. Hali bik az bilam ekan. Bir maqsad qo'yim hali o'zimga, Qur'onni yodlab chiqarga. Shu bir maqsad qo'yirga kerak jamoat. Qur'on yodlov turmushimizda bir maqsad bo'lib tursin. Bir niyat bo'lib tursin. Balki biz u niyatga bir qachonda erishmaymiz. Qur'onni yodlab chiqu, uni qabatlab turu, u bir o'zina bir zo'r bir shunday ish. Lekin jamoat niyat qilgan uchun biz shu niyatining, amalining ajr savobina erishamiz. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam to'g'risida bir ko'p hadislar aytdi. Qachon kishi bir narsa ishlamay, lekin niyati uchun ajr savob ola. Mana bunda da shulay. Niyat qilishga kerak. Balki 40 yosh to'lg'ach to'xtali niyat qilmayli. Shul necha yil men qolgandir bu dunyoda, mana shu yillarni Qur'on yodlab turayman. Kunina bir yo'l, otnasina bir bit, anda oyina bir sura, bir shunday turmushimizda bir intilish bo'lirga tegish. Men payg'ambarni hurmatlayim, men uni yaratam, u mening uchun misol, mana men shulay ishlayman deb. Anda masalan 63 yoshga payg'ambarimiz vafot bo'ldi 63 yoshda. Bizda shulay shoshtirib qaraga tegish. Mana bir kishi vafot bo'ladi. Biz endi narsani aytisini esga tushira boshlaymiz ko'pincha. Mana falan kishi anda 60 yoshda o'ldi. Aytisi necha yoshda o'ldi? Mana aytisi 70 yoshga qatli yashadi. Qarali 10 yilga ertaroq vafot bo'ldi ekan aytisini qaraganda. Bizning mana musulmoncha eng birinchi shu shoshtirib payg'ambar bilan bo'lga tegish. Necha yoshda vafot bo'ldi? 60 yoshda. Qarali payg'ambarimiz yoshina 3 yil yetmadi ekan. Necha yoshda vafot bo'ldi? 70 yoshda. Qarali payg'ambarimizning umridan 7 yilni orttirdi ekan. Mana shunday vaqtda jamoat biz shin ma'noda payg'ambarni yaratgan kishilar bo'lamiz. Agar mana shunday fikrlar bizning turmushimizga kirsa. Ham endi jamoat endi bizning sahobalar misoli bor. Mana Alloh nechik payg'ambarni yaratalar edi. Hali Iso bo'lgan chaqda nechik yaratalar edi, ham vafot bo'lgandan so'ng nechik yaratalar edi. Masalan, Abdullah ibn Umar degan sahaba bor edi. Umar ibn Xattob degan sahabani bilamiz. U endi xalifa.
ikinci halife, menә aның малайы, бик атаклы сахаба, шулай бик күп инде хадислар белүче. Һәм менә шул Абдулла ибн Умар дигән, шул Умарның малайы сәфәрдә барганда икән, Мәдинәдән Мәккәгә. Bir җирдә тукталып, диясеннән төшеп тора иде. Менә караван бара, дияләр берсе артыннан берсе бара бит инде. Һәм бу диясен туктата. Төшә. Төшә дә берничә вакыт шул урында басып тора да, яңадан диясенә менә дә юлны дәвам итә. Инде кешеләр моны күрделәр дә, һәм инде аптырап сорадылар. Син нишләп бу җирдә туктыйсың? Нинди монда теге мәгънәсе бар, нинди файдасы бар? Бер нишләмисең, туктыйсың да, төшәсең дә, яңадан менәсең дә, яңадан китәсең. Шунда Абдулла ибн Умар нәрсә диде? Мин ди Пәйгамбәр белән саллаллаһу алейһи ва саллям юлда, сәфәрдә булганда, ул шул җирдә диясен туктатып, төшеп хаҗатын үтәде ди. Шул нәрсәне искә төшереп, мин дә ди яратам, менә Пәйгамбәрбез төшкән җирдә мин дә төшеп калырга яратам ди. Төшеп торырга. Аның бернинди хаҗаты юк. Бернинди аның нәрсәсе юк ул җирдә Умарның, Абдулланың. Ләкин төшә дә һәм шул эшне эшли. Ни өчен? Пәйгамбәрне яраткан өчен. Бүтән бер сахаба турында сөйлиләр. Ул диясе белән барганда, менә караван бара, и анда юлда бер таш. Шундый зур бер шүлдә бер таш ята. Һәм инде диясен шул караваннан чыгарып, ташны әйләнеп чыга иде. Мәсәлән, караван уң яктан бара, бу инде сул яктан чыгып, әйләнеп чыга да, яңадан теге карамага кушылып китә. Шулай сорадылар, нишләп син булай дияне әйләндереп йөрисең? Таш тирәсендә. Ни мәгънәсе бар? Һәм ул да шундый җавапны бирде. Пәйгамбәр ди, шулай сәфәрдә булганда мин күрдем, аның диясе менә бу ташның менә бу яктан үткән. Ул вакытта шулай туры килгән күрәмсең. Шулай ничектер бу яктан анда юл ябылган иде, ул вакытта юл шундан бара идеме? Ул вакытта шулай үткән иде. Мин дә ди хәзер яратам, мин дә телим, минем диям менә Пәйгамбәрнең диясе кая атлады, минем дә диям шуннан атласын дип. Менә алар ничек Пәйгамбәрбезне саллаллаһу алейһи ва саллям яраталар иде җәмәгать. Һәм без дә инде мәсәлән менә шул ук тормышта мисалы кайдыр өстәл алдына утырабыз. Менә хәзер дә әлхәмдүлилләһ рәхмәт килгәч чәй эчерттеләр. Анда инде без өстәлдә күрәбез бит инде варенье күрәбез, шикәр күрәбез, бал күрәбез. Һәм инде шунда шул әйберне күргәч, әйтәбез, туктале, Пәйгамбәрбезнең бал ярата иде бит. Яраткан бер ризыгы бал иде. Менә варенье бар, шикәре бар, бүтән бал әйбере бар. Мин туктале бер-ике кашык варенье бал кабыйм әле. Чөнки Пәйгамбәр балны ярата иде. Һәм менә шул нәрсәне белергә кирәк. Шул нәрсәләрне инде җәмәгать тәҗрибәгә кертергә кирәк. Ул инде менә шул безнең Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям ярату. Һәм инде җәмәгать менә ул нәрсәләрне кулланыр өчен, шул нәрсәләрне теге белер өчен безгә инде шул Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллямның тормышын өйрәнергә кирәк. Тормышын өйрәнергә кирәк. Һәм менә бер шундый берничә мисал сөйләп карыйм сезгә Пәйгамбәрбез турында. Пәйгамбәрбез бик йомшак кеше иде. Бик шундый сөйкемле, бик ачык йөзле, бөтен кешеләрнең күңелен күрә иде. Һәм бер вакыт шулай Амр ибн Ас дигән сахаба, бер атаклы гарәп тирәсендә бер кеше, хәтта әйтәләр, гарәпләр арасында 4 акыллы кеше бар ди. Иң акыллылар, шулар халык арасында теге аерылып тора. Шуларның берсе Амр ибн Ал-Ас дигән кеше. Ул инде үзенчә башлык булган, исламны кабул иткән. Һәм бу Амр ибн Ал-Ас сили. Мин ди Пәйгамбәрне күргәч, Пәйгамбәрбез без миңа һәр вакытта теге мине елмаеп каршы ала иде ди. Һаман мине теге шулай ачык күңел белән теге кабул итә иде ди. Шулай йөргәч ди, мин шуны үземне хис итә башладым, мин Пәйгамбәргә иң якын кеше икәнлеген. Менә ул мине шул хәтле ярата, бүтән аның хәтле беркемне яратмый, мине яраткан кебек ди. Шулай сизә башладым ди үземне. Шул фикерне дәресләр өчен
Tigi deliller için Peygamber yanına kildiği bir zaman bu. Amr ibn al-As diyen kişi. Hem aytdı, ey Peygamber, sen kimni en ko'p yaratasın kişiler arasında? Hem kete kimni aytdı, seni yaratam. Sen menga en yakın kişi. Haman yılmaya bitin, haman et. Bu aytdı, Ayşını dey. Ayşını yaratam. Xotınımni yaratam dey. Yok endi dey, anıtında silamayım dey. Sıramayım dey. İrler arasında kimni yaratasın dey. Şunda dey, Peygamberimiz aytdı, anın aytıysin, Abu Bakr'ni yaratam dey. Şunda dey, men sıradım, şundansın kimni yaratasın? Hazır Ayşa'na aytdı, Abu Bakr'na aytdı. Hazır elim ağa şira gitmedi. Andansın kimni yaratasın? Ömer'ni yaratam dey. Ibn Hattab'ni. Anları kimni yaratasın? Şulay sıragan sayın dey, bütün kişini aytıp turaydı dey Peygamber. Kim degi erterek İslamga kirdi, kim ko'proq ilişin kiritdi İslam dinine. Ham şulay berem şulay kişilerini sani degi şulay aytıp turaydı dey Peygamber. Endi anları bir necha so'ragandan so'ng men to'xtaldim dey bu so'rovdan. Qo'rqib Peygamber meni eng oxiridan aytar endi deydi. Bütün kişi sanab chiqqachgina, anlarına en oxiridan meni esga olur endi deydi. Ko'nglimni tinchitmash uchun anları sıramadım indi dey. Peygamber mine anı şulay, her bir anıgına tugul, her bir kişini şulay qarşı alaydı. Butan bir misal, Peygamberimiz vakitinde bir bar idi, Zahir bin Haram diyen bir kişi. Hem o şulda yaşavchi bir indi, gadi bir kişi indi. Hamanın şunday bir gadati bar idi, o şuldan tigi mine avuldan shaharga ketira bitin sitlarni, moylarni şulay yasab, bu da şulay ketira bo'lgan Makkaga. Ya Madinaga indi. Madinaga. Hem indi şulay ketirganda Peygamber yanına kirib kuchtanish kiritib qoldiraydi. Mine moy, mine sit, mine menen kuchtanish sizga. Hem indi shahardan chiqib borganda Peygamber onu qarshi olib, angardan da turli kuchtanishlar berib jibaraydi. Mümkinchilik bo'lgan narsani, u da mana bizning oiladan senga kuchtanish deb shulay berib jibaraydi. Hem bu endi bek shunday biti motor bo'lmagan endi. Shunday bir noshar tegi tanli, shunday bek shunday shiqsizroq kishi bo'lgan ekan. Hem bir zaman bu Zahir degan kishi Madinaga kirdi de Peygamberimiz iğne şoqadi, Peygamberimiz ida bo'lmadi. Bu o'tib ketdi de aytgan, anları qaytuvchi yonidan kirib chiqarman. Hem Peygamber keldi de mar endi oila kishilari aytdilar, anda Zahir kelgan edi sening yoniga. Hem Peygamberimiz sallallohu alayhi vasallam ketdi bu Zahirni izlarga bozorga. Bu bozorga borib ko'rishimali deb. Qarasa bir yerdan Zahir o'zining shu ayblarini tizigan, ham endi sotib tura endi. Peygamberimiz sallallohu alayhi vasallam ortdan keldi de ham Zahirni ortdan qishib oldi. O'zina qisdi. Ham Zahir qo'rqib qoldi. Kim bu dey, kim bu dey, ko'rinmaydi endi ortdan. Kimni shulay qishlaytirib, qisib tura ekan. Anlar endi qarasa Peygamber ekan. O'zi qishog'ina kira boshladi. Qish meni tan ko'proq dinga qishdi meni tegi Peygamber qishog'ina kira boshladi. Ham Peygamberimiz buni qishib aytdi, ey kim bu qilni mendan sotib ola? Tegi ilk zamonda bitni bozorda qillar da sotilaydi. Ham endi bu tegi mazaklab endi o'zi qishqan Zahirini ham shulay aytib turar ekan biz bozorga. Ey kim bu qilni sotib ola? Ey kim bu qilni sotib ola deb ham Zahir aytdi, ey Peygamber men endi tegi noshar tovar. Motorda tugilmeyin, g'adi bir kishi da meni bir kim olmasin, men noshar tovar deydi. Mazaklab javob qaytaraydi. Ham shunda Peygamberimiz sallallohu alayhi vasallam aytdi, sen olay kishilar orasida balki, lekin Alloh taolo qarshısında sen bek qiymatli dey. Alloh taolo qarshısında sen bek qiymatli. Mana shunday Peygamberimizning kishilar bilan oralashuv, ularga tegi shunday bir yumshoqlik ko'rsatuv, ularning ko'ngillarini ko'taruv. Mana jamoat bizga da musulmonlarga da bugungi kunda ul yetmay qola birozgina. Mana ul yo'q. Bu vaqtda biz tegi kishilarning nechikdir ko'ngillarini tishirib qolamiz. Mana kelalar kishilar masjidga da mana keluvchilar bor, shulay turli so'rovlar bilan
Һәм инде анда күп вакытта шулай кешегә бәрелеп алалар. Менә син нишләп монда йөрисең? Нишләп шулай киенмәдең? Нишләп кыска киемдә килдең? Нишләп яулыгың юк? Түбәтәең кая? Һәм менә шундый без сүзне бер дә аптырамыйбыз. Шунда ук әйтәбез дә куябыз кешегә. Менә ислам дины җәмәгать ул иң беренчедән Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Аллаһ Тәала исеме белән рәхимле һәм рәхмәтле. Рахманир-рахим. Һәр вакытта без аны әйтеп торабыз. Һәр сүрәнең башында, һәр намаз сайын әйтеп торабыз. Ни өчен Аллаһ Тәала ул урынга 99-дан һәр бер сыйфатны куярга мөмкин иде. Бисмиллаһир-рахманил-кабир мәсәлән. Бисмиллаһис-самил-басир әйтергә мөмкин иде. Ләкин әйтте Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ни өчен? Менә без шуны онытмас өчен. Асыл, ислам диненең асылы йомшаклык. Әйе, мусульман кеше каты да булырга мөмкин. Пәйгамбәрнең булды шундый вакытлар, кашан каты була иде. Ләкин җәмәгать ул инде теге искәрмә, исключение тормышның. Асылда һәр вакытта беренче урында йомшаклык. Кешеләр белән һәр вакытта йомшаклык белән, аның хәлен белеп, аның хәленә карап, без инде шулай аны белән аралашырга тиеш җәмәгать. Һәм менә шуңа бер мисал, бер вакыт шулай ук Мәдинәдә Муавия ибн әл-Хакам дигән кеше бар иде. Һәм ул көтүче иде, көтүче. Шәһәрдән чыгып китә, көтүсен көтә, яңадан кайта берничә вакытка, яңадан чыгып китә. Һәм дә шулай килгән сайын ул Пәйгамбәрбез янына мәчеткә керә иде, мәчеткә. Хәлләрен белер өчен, бераз теге дәресләр тыңлар өчен. Һәм дә шулай бер вакыт кергәндә Пәйгамбәрбез сөйләгән икән, кеше төшкергәч, әлхәмдүлилләh дип әйтергә тиеш. Аңар җавап ничек кайтаралар? Ярхамукаллах. Шулай бит. Шуны сөйли икән Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям. Бу утырды, тыңлады, ишетте, яңадан чыгып китте шүлгә. Көтүгә. Bir-iki атнадан соң әйләнеп кайта да, мәчеткә керсә намаз укыйлар. Аллаһу әкбәр, намаз укыйлар бөтенсе. Һәм инде бу намаз укыганда бу да намазга басты. Муавия ибн әл-Хакам дигән кеше, һәм бер шунда араланда булган бер мусульман җиткереп җибәрде, шикерде. Һәм әлхәмдүлилләh әйтмәде. Муавия теге дәресне хәтерли. Ул бит инде 2 атна элек килгән инде, шуны гына ишетте бит, бүтән сән ишетмәде. Әйтә, ярхамукаллах ди бөтен теге мәчеткә. Безнең кеше намазда ярхамукаллах ди. Хәзер ян тирәдә кешеләр моңа карый башладылар. Намазда бөтенсе карыйлар моңа. Кемдер борылып карый, кемдер нәрсә, бу аптырап калды. Нишләп сез миңа карыйсыз ди? Үзе намазда баскан, үзе теге кычкырып, нишләп сез миңа карыйсыз ди? Хәзер булар аякка кага башладылар. Куллар белән. Теге сөйләшмә дип инде шундый мәгънәдә сүз әйтә алмыйлар. Аякка кул белән кагалар. Инде шуннан бу агынады, теге бүтән бер нәрсә әйтмәде. Намаз биткәч ди, Муавия әйтә, Пәйгамбәр мине чакырды үз янына. Мин уйладым инде, бу мине әрләячәк инде ди. Каты иттереп миңа әйтә, ни өчен намазны бозасың? Ни өчен шулай намазда шулай тавыш күтәрәсең? Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям диде, Муавия ди, дәреслектә намаз эшендә ди, Аллаһ Тәала гына сүзе булырга тиеш, бернинди кеше сүзе кирергә тиеш түгел. Һәм ди шул намаз ул Аллаһ Тәаләгә хәмд сәнәләр әйтү, Аллаһ Тәаләне теге тәкбирләр әйтү һәм Коръән уку ди. Бүтән нәрсә кирергә тиеш түгел ди. Шуны белән сүзе бетте Пәйгамбәрбезнең. Һәм Муавия әйтә, күңелемә шундый рәхәтлек керде. Уйладым һәм мине әрли ди, каты сүз әйтә ди. Ул шулай тыныч кына аңлатып бирде. Менә шулай, бүтән нәрсә әйтмә сүздә. Шунда ди, күңелемә шундый рәхәтлек керде ди. Шуннан соң ди, мин Пәйгамбәр турында, Пәйгамбәрбездән гади теге тормыш сораулар бирә, шул тормыштагы эшли торган сораулар бирә башладым ди. Теге күңеленә рәхәтлек керде, күңеле ачылып китте, һәм шунда Пәйгамбәрбездән сөйләшә башлады.
Менә җәмәгать, без дә шулай дәгъват кылганда кешенең теге хәлен аңларга кирәк. Менә бу Муавия атнага ике атна бер тапкыр Мәдинәгә кирип чыга. Мәчеткә кирип чыга. Каян бөтенсен белеп бетерсен. Һәм Пәйгамбәрбез шуны белеп, аңлап, әкрен-әкрен генә аңлатып бирде. Менә шулай эшлә, шулай эшлә, шулай эшлә. Бер дә теге каты итмәде, бер дә бәрелмәде. Һәм менә нәтиҗәсе нәрсәдә? Кешенең күңеле ачылып китте. Рәхәтләнеп үзе сораулар бирә башлады. Менә безгә җәмәгать шундый дәрәҗәгә теге кеше белән шундый йомшаклык белән мөгамәлә кылырга кирәк. Ул үзенең аның теләге тусын безгә сораулар бирергә. Ә без кайбер вакытларда дәгъват кылам дип кешегә сөйлибез ислам дине турында. Туганнар булсын анда, без тырышабыз. Хакыйкатьне ирештерергә, танышлар булсын ди. Аннары ул танышлар урамның икенче ягына каша башлар безне күргәч. Туктале хамын белән очраштам, тагын минем башны катырып тора инде. Туганнарга килсәк, ишекне ачмыйча торалар. Хамыны керсәң, тагын инде бер туктамыйча сөйли инде үзенекен. Дәгъват кылырга кирәк җәмәгать. Ул безнең вазифабыз. Ләкин удгу иля сабили раббика удгу иля сабили раббика бил хикма вал маугизатил хасана. Нәрсә диде Аллаһ Тәгалә? Үзегезнең Раббыгызның юлына шакырыгыз. Беренче нәрсә диде? Хикмәт белән. Башта аннары икенче нәрсә вал маугизатил хасана, яхшы сүз белән. Яхшы сүзне сөйләгәнче башта хикмәт кирәк. Бу яхшы сүз монда туры киләме, юкмы бу кешегә? Бу кеше әзерме, юкмы безнең яхшы сүзне тыңларга? Ул аны кабул итәме, юкмы ул яхшы сүзе безне? Менә аның турында иң беренчедән уйларга кирәк. Чөнки җәмәгать хикмәт нәрсә ди ул галимнәр? Тиешле сүз, тиешле вакытта, тиешле кешегә. Шуның ишесенең берсе туры килмәсә, хикмәт булмый. Тиешле сүз сөйлисең, яхшы. Тиешле вакытта сөйлисең, яхшы. Кеше тиешле түгел. Син әзер түгел синең сүзеңне тыңларга. Бер вакыт шулай мәчеткә кирип барам. Минем мәчетемә түгел, бүтән мәчеткә. Каршыма бер ир кеше чабып чыга. Мәчеттән чабып чыга кеше. Шундый ашыгып теге. Мин ишекне теге ишекне ачып торган. Мин кылак-кырый белән ишетеп калдым. Русча әйтте. Чтобы я физик по образованию еще раз сюда пришел и үтеп китте. Мин мәчеткә кирдем дә, анда яшь егетләр утыра. Мен әйтәм, нәрсә әйттегез бу кешегә? Шул хәтле мәчеттән чабып китте. Без ди сөйләп карадык, җир тигез икәнлеге турында ди. Шундый яшәр арасында сүз тарала, хәзер теге интернеттан кайдыр казып чыгаралар. Җир түгәрәк түгел икән, җир тигез икән. Шундый теге роликлар анда YouTube'та тулган анда. Һәм кеше килде мәчеткә, ислам дине турында бәлки белешергә, бәлки бер мәшәкате бар иде. Һәм буларның теге акыллары белән җиткән, шул кешегә әйтергә, син беләсеңме җир тигез икәнлеген? Түгәрәк түгел, тигез. Һәм бу кеше шулай тикеренә мәчеттән чыгып чыкты. Чтобы я физик по образованию еще раз сюда пришел. Менә хикмәтсез сүз. Бәлки ул кеше ушана ул сүзгә, бер хәйрле сүз дип саный ул сүзне. Ләкин җәмәгать ул нәрсәдә хикмәт белән сөйләргә кирәк. Аның мисалы шулай Пәйгамбәребезнең бар шундый мисал. Бер вакыт Муаз ибн Җабал сахабасы бар. Ул ди бик Пәйгамбәрне ярата иде. Һәм һәр намазга аның янына килә иде, аның мәчетенә. Бигрәк тә ястү намазына. Аннары ястү намазын укый иде, үзенең мәхәлләсенә кайта иде. Аның мәхәлләсе көтеп тора иде. Кашан Муаз ибн Җабал кайта. Шунда бер вакыт кайткач, Муаз ибн Җабал намазга басты да Аллаһу әкбәр Бакараны укый башлады, Бакара сүрәсе. Бакара сүрәсен укый, һаман теге дәвам итә. Бер кеше, бер яшь егет түзмәде. Намазын үзе генә бетерде дә чыгып китте мәчеттән.
Şunda namaz bitkəş Muaz ibn Cəbəl'ə aytdılar, anda bir yigit var idi, bizimle bilen birge namaz okuydu. Namazını oldunrak bitirip çıkıp gitti demişti. Hem Muaz ibn Cəbəl aşulanıp nəsə dedi? Bu iki yüzlüknün bir görünüşüdür. Nişik indi namaz okumuşa, bütün kişiler bilen birge şula çıkıp gitirge kirekmeşti. Cemaattan. Bu iki yüzlüknün bir görünüşüdür. Min bunu değil, Peygamberge eriştirem. Hazır tigi gidip yana bardılar. Bizim kişi şulay biti, yarata bitini şulay tigi yürürgen. Anda Muaz ibn Cəbəl senin turunda aytdı. Sen iki yüzlüknü kursettin. Meşitten namazdan çıkıp gittin. Hem aytdı mi? O Peygamberge anı eriştire. Bu kişi bu yaş yigit aytdı. Min de anı Peygamberge eriştirem diye. Min de baram diye. Şunda indi bular ikisi birge bardılar Peygamberimiz yanına sallallahu aleyhi ve sellem'ge. Hem de bu Muaz siledi mine falan yigit şulay namazdan çıkıp gitti diye. Hem Peygamberimiz bu yigitten sonra niye çıkıp gittin? Bu ayta ey Peygamber diye. Muaz ibn Cəbəl bizim imamımız diye. O yaşlı namazına kimsen senin yanına bara diye. Senin bilen namaz okuy. Anları biz anı kitip durabız diye. Ol diye koytkaş Kur'an'ın en uzun surelerini okuydu namazda. Bu da sana kaldı. Namaz vakti girdiğinde o sana kalıp kildi. Biz anı kitip durduk. Senin bilen namaz okuyan. Anları kildi indi yıklarga vakit. İştege bilen tururga biz arabız. O en uzun sureler okuydu. Şurada Peygamberimiz Muaz ibn Cəbəl'den sıradı. Nindi sureler okusun namazda. Muaz ibn Cəbəl sanıp gitti. Bakara, Al-İmran, Nisa suresidir. Şulay sanıp gitti. Hem de şunda bulan kişiler biz şulay aşulanğanın Peygamberinin anın xatlı əli kurganı biz yok idi deyir. Biti kızarıp gitti deyir. Hem Muaz'a katı tavuş bilen sen fettenmele dedi. Fetten diyen söz sen fitne kıluşimeli. Sen kişilerini meşitten yere aytuşimeli deyip şulay sıradım deyir. Peygamber şulay sıradı. Niye şimdi Buruş suresin, Şems suresin, Ley suresin yine okumuşsun? Yartışar bit. Yartışar bit sureler. Niçin anığına okumuşsun deyip. Niçin şimdi ızınga gitesin deyip. Kişiler arıp kaytalar. Alar tigi aşıgalar, yol itirge. Esin alarını şulay ittirip, katı ittirip, zağ ittirip namaz okuysun. Hem bu Peygamberimizin sallallahu misal katı buldu. Lakin katılığı layıklı buldu. Mında. Bu indi ilikten namazda buluşu bir sahabe onun şimdi hatası buldu. O vakitte Peygamberimiz katı etti. Lakin eğer de kişi eli meşitke kilegine başlıyor, yirigine başlıyor, eli namazını iğrenegine başlıyor, indi o vakitte cemaat andi kişiye anı hatla itirge kirekmiyor. Bir şulay ahırgı şulay misal isketişti. Meşitke bir yigit kildi. Soradı indi Hazret şulay namaz Kur'an iğrensin kileydi demeydim kil derske okuyuz. Okuy başladı indi. Derste oturak qarasam mında mının altın balda kiyen indi şu iğrengen baldağı indi. Şulay bit indi. Kiyeler bit indi kişiler. Min kurdum aytmayışa tırameli. Eli irtere hazır mında bunu yaramıydı, yaramıydı deyip aytıp başlasan kişinin köngülü belki tişir. Fakat harflerini iğrenetirsin, namazlarını iğrenetirsin, onları bir turu kilgeç, nişi bu sadatigi eli aytırmen. Onları bir nişe vakittan sonra indi qarasam salgan bu. Derske kildi, onları yok deytet baldakları. Özümşe şatlandım, yarar meytem, özü bilgen ahırı koyandır. Onları şol günü bu ayta Hazret namazga kalmasam bulamadı. Kitesim urunlar var. Meytem nese buldu? Niçin meytem kalmışsın? Yok mu anda bağlarına karşı alasın var diyeyim. Meytem nese kimdir nese ayttim elle meytem. Meşitte. Yemin ayttiler indi tigi baldakını kime bu haram bu tıyılgan şimdi tigi şunda kimdir indi berilip algan indi. Özün tigi gıylimin kursatir için. Mine min bilem, mine min şenha anlatam, nişek ders ittirip dini alıp barga, mine sin baldaklarını kiydin, bu gınaq. Bu alay tegi kişiye berilge kirekmeyeceğim. Hem bu andi misallar bir küp meşitte.
Бик күп мәчеттә менә мин һәр вакытта егетләргә әйтәм, китерегез кешеләрне мәчеткә, эшләрдән китерегез, җомгаларга китерегез, катнашсыннар, бер нәрсә белмәсәләр дә, утырып торсыннар, тыңлап торсыннар, өйрәнеп китерләр шулай әкрен генә. Мине тыңлап шулай китерәләр егетләр мәчетләргә. Аннары килә дә хәзрәт ди качты бу егет. Мәйтәм нишләп качты, нәрсә булды? Фарызны минем белән басып укыды ди. Сөннәтне белми бит инде. Сөннәт вакытында утырып тор стена янында. Һәм мин сөннәтне укыйм да, бергә чыгып китәбез, эшкә кайтабыз бергәләшеп. Шунда утырганда берсе килгән дә бәйләнгән икән. Нишләп утырасың? Нәрсә монда утыр өчен бу мәчетме? Намаз укы давай, шулай әйткән дә бу кешегә, бу әйтте, "Всё, бүтән бармыйм." Шуны ди, ярты елда үгетләдем ди эштә бу егетне, әйдә, җомгага бергә барыйк, анда кызык, анда сиңа беркем бер сүз әйтми дип. Шунда ди стена янында гына утыртып калдырган идем ди, сөннәтне укыган вакытында. Шунда кемдер килеп җиткән ди шул кеше янына. Уже замечание ясап куйган. Булай утырма, тигеләй эшләмә, булай эшләмә. Шуңа күрә җәмәгать, менә ул шундый бер хикмәт, бер шундый гыйлем, менә ул даватларны җәмәгать кирәк безгә шул хикмәт белән кешеләргә ирештерергә һәм инде кешеләр белән шул уртак тел табырга. Һәм тагын бер мисал сөйлим, җәмәгать, инде вакыт бетеп бара кебек. Пәйгамбәребезнең шундый менә кешеләргә карата менә шул хикмәтлеге, шул йомшаклыгы, шул хәлләренә керүе менә шундый бер мисал. Бер вакыт ди Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hazır. Bir seferdeydi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Hem anda bir yaş yigit var idi. Bir yaş yigit. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem biləydi. Hem indi bu yaş yigitning şunday hali naşar idi, әтисе дә, әнисе дә вафат булды, тугыз сеңлесе калды үз өстенә. Һәм инде шулай сәфәрдә булганда, бу мискин хәлдә булганга күрә, моның диясе бик шундый карт, бик хәлсез диясе иде. Һәм бөтен теге гаскәр анда сәфәрдә булганда алда бара, бу һаман артка калып бара. Диясе карт, теге көчсез, хәлсез. Пәйгамбәр шуны күрде дә, моны белән артка yanına bardı da sırada нишләп артта барасың? Менә диям диетеп, шулай утыр ди дияне. Бу дияне утыртты. Җә үзең таягыңны бир, җә ди бер агачның ботагын миңа китер әле ди. Шунда бу инде Пәйгамбәребез шул таякны алды да бу диягә сугып җибәрде. Бу дия сикереп торды да шабып китте. Бу кеше теге егет калды җирдә, бу сикереп торды да şaba başladı diye. Bu arttan kolap tuttu da yigit üstüne oturdu da diye iyi oldu şaba başladı. Şunu tigi kışkırdı Peygamberimizin mucizası. Anları Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunun turmuşunu sıraşa başladı. Şimdi ilendin mi? İlengen mi? Ayedi ilendim. Kimge ilendin di? Indi şu kiyevde bulgan hatın kızga mı? Ya ki indi yaş hatın kızını aldın mı? Yok kiyevde bulganını aldım di. Нишләп ди алай алдың? Яшрак алсаң яхшырак булыр иде әле, син беренче тапкыр өйләнәсең, ул да беренче тапкыр кияүгә чыга. Сезгә кызыграк булыр иде бергә яшәргә. Минем ди өстемдә 9 сеңел ди. Мин теләмәдем 10нчы аларның янына тагын берне шундыйны алырга ди. Мин уйладым ди, аларга бер теге әни кеше кебек булсын ди алар өчен. Бераз тәҗрибәлерәк, бераз теге олырак хатын кызны. Шулаймы ди Пәйгамбәр? Аңлашылды. Аннары бераз күңелне күтәрер өчен әйтә, кайгырма, бәлки синең хатының, синең теге тавышын, дияның тавышын ишеткәч, сиңа мендәрләр җәеп куер, сине кытып, мендәрләр җәеп теге әйтә инде Пәйгамбәрбез. Бу егет әйтә мендәрләр, Пәйгамбәр бездә юк диде мендәрләр. 9 кыз, кичкенәләр, бер нинди маллары буланың юк. Пәйгамбәрбез бу сүзне ничек төзи? Хатын турында сорашты. Ни өчен бу хатынны алды? 9 сеңлесе бар икәнлеген белде. Әйтмәде синең идә мендәр бармы, юкмы дип сорамады. Әйтте синең хатын бәлки мендәрләр җәеп китер сине идә. Аннары инде шуны ишеткәч, бу инде әйтте, "Эй Пәйгамбәр, бездә мендәр юк шул идә, җәер өчен." Моның хәле начар икән ди.
Şunda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytdi, "Jiyanni menga sot." Sotmaya jiyanni. Bu endi optirab qoldi. Haligina shunda yaxshi shaba boshladi diye. Haligina pishqal kirdi. Hozir nechik endi bu jiyanni sotayım? Nu Peygamber sallallahu nechik endi sotasing endi? Nu bir shart bilan sotam deydi bu yigit aytdi. Bu jiyaga Madinaga hali borib jetam deydi. Yarar deydi, men rizo deb Peygamber. Ko'pmiga sotasing deydi. Peygamber sallallahu. Bu aytdi, ko'pmi berasing? 1 dinar deydi. Bu aytdi, nechik endi 1 dinar? Bu bir jiya bitindi. Nu ko'pmi? Nu 2 dinar. Yo'q endi 2 dinar az bitindi. Shulay sotasha 40 ga jetdilar. 40 dinarga. 40 ga sotasingmi? Sotam 40 dinarga. Shu riza. Anları bular Madinaga jetdilar de bu endi iyine qaytib, jiyasin tigi bütün aybirlarini tushirib, jiyasindan yo'adan masjidga ketib Peygamber yanına. Jiyashda bitni 40 dinarga sotarga. Bu endi Madi diyeni. Senin jiyan Peygamber aytdi, Bilalga bir beyasin. Hem istan tağın ko'shdi. 40 gina değil, ko'proq berdi. Hem bu akşasını tuttu da berdi bu yaşga. Bilal, Peygamber'in muazini. Bu yaş yigit aldı da endi gitti. İyi tabalı. Şunda Peygamber şu jiyaning jibin berdi de Bilalga bordi, jiyasini qaytardi bu yigitga. Bu Bilal otdan jetdi de, "Madi, Peygamber senga qo'shib jiyani qaytararga" dedi. Bu optirab qoldi. Nechik endi oqshani qaytaraymi dedi. Nasa o'shamadim hali. Yo'q deydi, oqshasida senga qola, jiyasida senga qola. Bu intan optirab qoldi. Yo'dan birildi da, yo'dan masjidga qaytdi. Ey Peygamber nasa bo'ldi bu deydi. Oqsham da berding, jiyani da qaytarding. Nechik buni o'narga deydi. Asin Peygamber shunda yilmayib aytdi. Asin tigi men sening bilan shulay sotuv ishni ishladim. Sening shul tigi jiyanni sotib olar ishing deb o'yladingmi? Niçin Peygamber shulay so'radi, bayanni o'zgartirga 40 ga xatli bu kishining ko'pmi oqsha kerak ekanligini bilirga. Ko'pmi oqsha yetadi bu kishiga, bu yigitga o'zining hajatini qoplar uchun. 40 dinarga rizami? 40 dinarga rizo. Alaysa, mana sen 40 dinar. Ham tan istanda qo'sh birazgina. Jiyasini qaytardi. Mana Peygamberimiz sallallohu alayhi vasallamning shulay kishilar bilan muomala aytu, hamma shunday misollarni jamoat biz endi o'qisak, shu misollarni qarasak, endi bizning Peygamber shulay onun shaxsiyati, onun shu kishilarga qarashi endi bizning oldimizda ochilib ketdi. Ham endi biz u vaqtda mana bu misollarni ko'rib, o'rganib, endi shu misollarni nari turmushga da yengilroq endi kirita olamiz. Alhamdulillah, hozir kitoblar bek ko'p chiqarilib tura, muftiyat da chiqara, tatar tilida da bor, o'ris tilida da bor. Mana shu kitoblarni olib, qo'yroqlarda jamoat shunday fikr kishining tuva, mana bir kitobni oladi, masalan Peygamber sallallohu alayhi vasallam turunda o'qib chiqadi. Anari bir necha vaqtdan so'ng yangi kitob chiqadi. Ham kishi aytadi o'zina, men o'qidim bit endi Peygamber turunda. Buni olib turmayman, buni o'qib turmayman. Anda shu qayber yozilgandir endi. Lekin jamoat ul bigdir fikr tugil, chunki mana biz shulay kitoblar o'qib, Peygamberimiz tunda o'qib, anda yangi ma'lumotlar bor. Anda bor tigi shu yozgan kishining yangi sha tarjima etgan so'zlar bor masalan. Shu voqea, lekin bu tan so'z bilan birasi anlatib yozgan. Ham endi mana shulay turli kitoblarni o'qisak, Peygamberimiz turunda bek zo'r foyda topamiz. Andi kitoblar bek ko'p hozir, ham mana shu Peygamberimizning turmushini o'rganib, uning sirasini o'rganib, endi bizga Alloh taolo nasib etsin shu sunnat bo'yicha durust deb yashashga, turmushimizni olib borishga, ham endi Peygamberimiz sallallohu alayhi vasallam shafaatini erishtirib, endi bizga boshlig'ida jannat ahllaridan bo'lishga nasib etsin. Yana jamoat rahmat ikki baroz uchun